тамашачылар, сезне Шаян ТВның иң музыкаль тапшыруында сәламлибез. Тыймә тапшыруы. Сезнең белән мин Рузал Әхмәдиев һәм без бердә бәйле булмаган вакыйгалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырып музыкаль сорауларга җавап эзләячәкбез. Тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә тыймәгә тиз басу сорала. Тыймә тапшыруы, дуслар, башлыйбыз. Һәм командалар белән танышабыз. Беренче командада Татарстанның һәм Башкортстанның танылган җырчысы Гөлназ Асаева. Иң гүзәл, иң матур җырчыларның берсе һәм әлбәттә шундый матур җырчылар янәшәсендә батыр егетләр булырга тиеш дидек тә Рөстәм Хөсәйновны утырттык та куйдык бит әле. Рөстәм, сәлам. Сәлам, сәлам. Икенче команда белән танышабыз һәм икенче командада Вилдан Шәмсетдинов яки Вилли. Аны ничек кенә әйтсәк тә, ул барыбер шәп җырчы булып калачак һәм әле өстәвенә ул Гөлназ Асаеваның ире һәм менә дигән әти. Ансын белмим, шулай әйтергә куштылар. Шулайдыр дип ышанып калабыз. Һәм инде аның янәшәсендә шулай ук мөлаем чибәр, талантлы, сәләтле киноактриса, җырчы, блогер, Сәйлән фестиваленең җиңүчесе. Заклама минем бармакларым җитми башлаячак. Ике сүз белән Әминә Мортазина. Сәлам, сәлам. Сәлам. Һәм инде безнең гадәттәгечә командалар белән танышкач, беренче тур көтә. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Аның кагыйдәләре бер дә авыр түгел. Командалар экранга карый, анда рәсемнәр, бер рәсем, бер сүз, һәм инде шул яшерелгән җырны белергә тиеш булалар безнең командаларыбыз. Игътибар, экранга беренче бирем шунда булачак. Ничек, нинди фикерләр, нәрсәләр күрәбез? Әгәр нинди сораулар булсагыз, Боз һәм чәчәкләр, әйбет. Боз һәм чәчәкләр. Кар һәм чәчәкләр, боз һәм чәчәкләр. Монда инде сез теге логиканы аңладыгыз, боз һәм чәчәкләр дигәч, боз һәм чәчәкләр белән нәрсә бәйле? Температура плавления, боз өрей. Физиканы әйбәт укыгансыз, Вилдан, әйе? Юк, онда язылган. Боз өрей, әйе, боз Күз өрей. күрмей. Нәрсә язылган Вилдан? Бу өрү температурасы, боз өреді, аннары нәрсәдер булды. Экшн монда. Әйе. Боз өреді, шәшәк шықты. Гениально. Егетләрнең дөньясында шулай ул барсы да. Боз өреді, Чәчәк шықты. шәшәк шықты. Җырны белергә кирәк. Өстемә тапшыруында. Ретро җырындаймы? Ретро җыр. Уфтанма. Вилдан тагын инде ретро җырларны. Менә әйдәгез, бу бит инде шәшәк. Шәшәк чыкты, Рөстәм әйтүенчә. Нинди шәшәк иң мөһиме? Иң мөһиме нинди шәшәк? Бу Умырзая. Умырзая. Умырзая ничегрәк? Җырның исеме тоже Умырзая. Әйе, дөрес. Ничек җырлана? Ничек җырлана? Әминә җырлап күрсәт әле безгә. Әйдәсің. Әйе, Рөстәм җырды белә. Вроде те. Умырзая Умырзая сүзе яңгырады инде мөһиме. Әйе, сіз тыймәгә басып беренче җавап бирдегез, шуңа күрә сезнең җавапны без кабул итәбез. Һәм инде дөрес җавап ашыкмагыз. Бәлки уфтанмадыр Вилдан. Белмим. Шуңа күрә әйдәгез тыңлыйк инде дөрес җавапны. Biz 1-0 sizga 1 ball beramiz, chunki Umurzoya jiri bu qizni da bilasizlar, әле җырлаучы. Әйе, бра. Ничек әле аның исеме? Җәмиләме? Әйе, Җәмилә. Нәкъ шулай. Димәк, 1-0 исәбе белән без инде икенче биремгә күчәбез һәм экранда инде хәзер шуны карыйбыз. Рөстәм бик якын җавапка, чөнки бармаклары тартыла башлады тимәгә. Монда да чәчәкләр бар. Башка үсемлекләр дә бар. Китапларда бар. Китапларда нәрсәләр тапшыра?
Бу да ретро жыр. Шешек. Қара ұрмандарының ай ортасында. Біз бірінші бастап. Біз вообще басма. Шулма. Жейдім желек, Жейдім жирек. кірәшім жейдім. Жауап қабыл етілді. Жауап қабыл етілді. Башқа вариантлар yok mu? Бізде жоқ. Бізде жоқ. Әйдәгіз, алайса дұрыс болса яңғыратабыз, дұрыс болмаса да яңғыратабыз енді. Әзгіне. Vildan, әзгіне бұтап жібердіңіз сіз. Аллаға шүкір бұтап жіберген. Дұрыс жылдан қорырманнан жібердіңіз. Әзгіне картоп жырайды әліге. Енді біздің тағын бір беруіміз қалдымыз. Енді жеңедірек. Әзгіне әйдегіз қорайбыз. Эй, Әлі дейіне. эй, шу. Бірінші рәсімді нешлілер? Нешлей? Леонид әфенді? Сойлыйдыр. Боса. Сойлы. Басқасым әпепе, сен басмасам. Әзгіне әгірмәдіңіз. Сен білейдің ме? Сол түгіл ме? Бас қызым әпипе, сен Сен басмасаң, басмасаң, мен мен басам. басам. Исә бірге бір әліге тұрдансаң, әлі бір нәрседе аңлашылмай, сіз тегіз барасыз. Командалар енді иелешіп төлгіргендердір біздің форматымызға. Хәзір оларны икенші тур күтә. Икенші тур арттан алға деп атала. Біз мәшһүр, бәлки оларның жырларында әйләндіріп, оларға тыңлаташақбыз. Алар нинди жыр икәнен білірге тиеш була. Тыңлайбыз. Тау бетінде Вилли. Бірінші ноталардан аңлады ол тау бетінде Вилли. Сіз неше қорайсыз әлеге жыршының ижатына? Түрліше қарым, жырына қарап, башқарауына қарап. Вилдан, сіз нешік бәйелейсіз әлеге жыршыны? Мен нетіп отырам әлі, переживайды, басырға үлгірмейм да қоям. Бұл жерді білейдіңіз мүсін? Бұл жерді білейдім, әйе. Башқарушысы нешік? Башқарушысы... Гениальный. Білесіз ме? Интересный. Үмітлі деп айтылген бізде. Мен тоже шулай деп ойлаймын. Артығы білем. Әгер де шулай екен, міне қазір нәп менің сөздерден соң оның жыры қабынырға тиіш. Сіз оның жыры нәптен білесіз ме? Қошылып жүрге алыңыз малыға? Сізлер атлап отырмын. Әфәрин, Виллиның жырын Гүлназ Асаева білді. Бірінші секундтан оқ. Демек, икенші берім. Стоп. Мен де білем дәр. Сен де, әйде сен әйтейін давайса. Алма ағашларым розе. Алма ағашлары неше келі? Алма бірілі, алма шешек еттірілі. Башқаларға көзді салмайм, сені көргеннен берелі. Сені әминеге қорап жырласам да шында, дегітлер, шулай бұларға тешімі жемді. Демек, әзірек иретіп қалайым енді ауай болғаш. Жауап қабыл етілді. Сайрый сандуғашлары, сайрый сандыр ағашлары. Қалмағашлары, Сайрый сандуғашлары, сайрый сағындар ағашлары. Олар принципқа кеттілер енді қазір. Біз білмәдік, біз жырламаймыз да деп отыралар енді қазір. Характерлары бігерек не? Құлықлары План ойлейбіз. білмейм. Икеганur жеңіл Вилдан уфтанманы күтә бұғай. Қашан болайын де шол деп. Біздің үшінші композиция шыратта, әйдегіз шуны тыңлай келі. Стоп, ашықмайбыз. Не басты?
Білесің мүсің? Сразу басма лен. Азғына тыңлық. Азғына. Қарап отыр. Мен яратам сені Татарстан ма? Әйе. Мен яратам сені Татарстан, алтындарың үшін яратам. Көкіріп. Сіздер білмейсің мұны? Яшын үшін яратам. Әйдегіз бұл бұтмәді әлі, бұл бұтмәді. Әйдегіз тағын тыңлы кезірек. Әйе, тағын тыңлы Дұрыс кезірек. болмады ма? Дұрыс төгілейді бейін. Әйдегіз тағын тыңлы келі. Тағын тыңлы келі. Күтіп ұтырасыз олайса дұрыс болған. Точно салават абай болды. Яқын салават абай. Тыңлайбыз. Бәхетле бұл Қайғы қайғы көрме. Қараңғыда йығылмастық. Салауат абайдың не де жырларын білеміз? Барысында білеміз. Әдегіз бұлай айтайық. Бұл жыр аңлашылды енді Салауат Фатхадиновтікі. Салауат Закешнікі. Алғаш турында. Нендей? Қайсы қайын... Ой, Әйдегіз тағын тыңлайық мұсын? Тағын бір тапқырған тыңлайық. Тағын бір тапқырған тыңлайық енді сыңғылса болсын. Нара көйле. Стоп. Рүстем. Қайынар арасына соңғы тапқыр қарап қалайым, көзлерің қарасын алдым. Көңілім толса кіріп елім қайынар арасына. Сіз яқын келдіңіз, міне ағашның түрі яғыннан, бұл нәқ міне сіз әйткен ағаш. Қайын ма? Оқылы, шоқлы. Басарға ярамайды ма? Әгер олар әйтмәселер, қазір 1, 2, 3, Yok. Koyunun. İyi. Koyun algan. Қайтасы юлларыма, әлі yotlarda Bizim yürüsәң Sağat de. abinin fanatı bütün jırlarını bile bildim. Hatta iş tapırtım oldu şunun için. Ben tыңлысырма келген. Hatta onu eğlendirip koysak da bana. Eğlendirip tыңлаған yok еді просто. Бұлай тыңлап бітті ме? Нендей мүмкіндік береміз біз еш башқарушыларға? Айдаңыз енді дұрыс жауапны ешітейік. Яки сіздің Қайтасы юлларыма, әлі ятларда болсам да, қайтырсың қолдарыма. Қайын алған, әфәрин сізге бір бал алып келді Салауат әфәнді. Тағын бір екі берім біз қалды, әйдеңіз оларында біле келі. Анда bir жырлай, Allah deyip. Allah deyip жырлай бет. Рүстем, сен әйте башлаған едің бая ағаш турында деп, мен әзірек әйтем енді қуақ турында. Қуақ, әйе, мұнда су бойларында өсе тұрған бір ағаш турында, қуақ турында сөйлей башлаған еді. Бұл жырны білмеймін шекілді. Бұл жыр болмады енді, бұл жырны білмәдіңіз, шылай да әйдегіз дұрыс жауабын тыңлап қарайық. Талымы келіп тұр. Исәп әліге өзгермеді, шулай ок, екіге бір болып қалды, һәм әлі біздің бірім тағын біреу бар, тыңлайық. İlnat Farhullin. İşlere sen benim yaşlık yazım, unutmam seni yazım. Akşam alay tugulema.
Акшамлар чәчкәсе, яшьлегем иртәсе, син минем яшь. Әгәр дә Илнатның тауышы чыгып алды. Әгәр Деген тауыш бар. ничек тауыш? Илнатка яздырып аннары айырып җибәрәбез инде без шулай бит. Әйдәгез, тыңлыйк. Чәчкәсе, яшьлегем иртәсе, син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Акшамлар чәчкәсе, яшьлегем иртәсе, син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Как это мен шулай тауны? Димәк, әфәрин әлеге турда эшкә бер, һәм инде безнең тагын бер турыбыз калып бара. Хәзер шунда күчәбез. Турның исеме дә «Окей Гөлгенә» дип атала. Интернетта бүтән җырларны табып була. Ләкин татар җырларын табуы авыррак. Шуңа күрә без сезгә җырларның әзрәк кенә эчтәлеген сөйләрбез. Инде сезгә нинди җыр икәнен белергә кирәк булачак. Беренче бирем, беренче сорау, нәрсә турында җырлыйбыз? Окей Гөлгенә, җырны яшь кыз башкара. Үзе яшь булса да, яшьлекләрне биразга гына кайтарырга ди. Эх, сез кызлар, сез булай да яшь бит әле. Ә ул без су эчкән чишмә агамы икән әле дә дип уйга баткан. Су бик баллы булган ахрысы. Башкаручының томнарны күрәсе килә икән. Иртәрәк тор да кара. Мин беренче. Таңнар, минем җыр. Ничегрәк ул? Без су эчкән чишмә агадыр бит, баллы иде аның сулары. Әйе. Әйе. Өлгермәдем. Беләйдең инде, әйме? Әйе, менә ул синең җырыңны белде, ә син аныкын Белдем, өлгермәдем. әз генә өлгермәдең. Хәзер инде әле бит без төгәл белмибез, шул микән, юк микән, хәзер беләбез. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Таңнар матур иде ул җәйләрдән, күрер идем шуны бер Гөлназ Исаеваның подготовкаларына куллар белән эшләп укышый шулай. Теләсә кайсы җырында шулай кулларны кушып биреп бу. Әфәрин, исә бергә әлеге турда һәм икенче сорауны тыңлыйбыз. Окей Гөлгенә. Җырны башкаручы Ират прокрастинатор ахрысы. Көне бары тик бер кеше турында уйлап үтә икән. Башка бер нәрсә дә эшли алмый. Әле алай гынамы? Сөйгән яры китсә, ул гомумән төннәрен йоклый алмый икән. Мин бу җырны тыңлаганда хәтта җырчының йөрәк белән проблемалары башланмага дип уйлап куйдым. Шул сөйгән яры китсә, йөрәге яна, хәтта кия башлыйм дип бит. Эй шакра инде җыр буе, эй шакра яратканым. Килди. Не, кил деген җырлар күп бит. Бу шундый әзрәк җиңел җыр, бии торган, сикерә торган. Аның клип Ират җырлыймы? Ират җырлый күбрәк. Тогда Кызды хатын да җырлый кушыла. Клибы аның бик күп караулар җыйды. Заманында авылда эштәлеген сөйлим инде, авылда җегет әбисе моны куып чыгара. Сәгат Миниханов белән Гүзәлем. Да, шулай. Җыр Yanıma kil na koyamda Sen gene benim rüyamda Ümitim bәхетем Yok mu? Шулайдыр. Сездә иң мөһим сүзләр яңгырады, кил дигән бит. Сәгат Минихановның сүзләре дә, исеме дә яңгырады. Шуңа күрә әйдәгез, дөрес җавапны без тыңлыйбыз, сезнекен кабул иттек. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әйе, Гөлназ, рәхмәт итебезгә чыгып торганыгыз өчен. Я ничек, тагын берсен беләбезме? Бездә шансы юк, что ли? Бар, шанс гөлфан. Әлеге уенда бәлки юктыр, ләкин гомумән сездә әле өмет бар. Рәхмәт. Татар халкы сезгә өметләнә. Рәхмәт. Әйе. Рәхмәт. Айруча икегезгә дә идеал. Тыңлыйбыз. Окей Гөлгенә. Бу җырны башкаручы егет, юк, егет тә түгел, Ират.
хисләрен аңлата. Ул гел яратам ди, ләкин сөю объекты гына сәер. Сәер дә түгел инде ул. Ләкин без гадәттә хатын-кызларга мәхәббәт сүзләрен әйтүгә әйләнгән. Ә монда хатын-кыз да, хәтта гомумән кеше дә түгел. Әле ни теге бу җырны никтер басып җырлыйлар. Кайберәүләр хәтта кулын йөрәккә куя. Яратам ди, ләкин ул кеше турында сүз бармый. Салават Фатхетдиновның яратам деген, мен яратам сені Татарстан дегеніне. Мен яратам сені Татарстан, Салават Фатхетдинов деп ойлаймыз. Кайберәүләр аны булай җырлый бит. Біз неше ойлаймыз? Біз ойлаймыз. Мөхим түгел, сез нәрсә уйлыйсыз? Уйларға жиынабыз. Мөхим түгел, чөнки без җавапны кабул иттек. Сез уйлый аласыз әлбәттә. Бәлки дұрыс түгел. Біз кайткач уйларбыз. Тынычлап, шәй эчкәндә, әлеге җырны җырлый, аннары теге хаталарга анализ ясап. Ни өчен шулай булды соң әле? Ни өчен җиңелдем соң әле? Мин дә бит Татарстанны яратам дип. Дөрес җавапны тыңлыйк инде. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан. Ишкәмәл булды бу. Гөлназ белән Рөстәм өчен яратам. Исәпкә килгәндә безнең Гөлназ һәм Рөстәм командасы 7-гә 2 исәбе белән Вилдан белән Әминә командасын җиңде. Ләкин бездә җиңүчеләр гадәттә юк. Рәхмәт сезгә. Әйбәт шәп уен өчен. Гаилә бердәм булырга тиеш, дуслар да дус булырга, тату булырга тиеш дигән теләкләр белән без сезгә яхшы кәефләр теләп, сау булыгыз.